Махсус хәрби операцияга ярдәм күрсәтүдә волонтерлар хәрәкәте туктаусыз эш алып бара. Хәзер тәкъдим итәчәк сюжетта без Ак чәчәкләр волонтерлар төркеменең эшчәнлегенә тукталырбыз. Ак җилләрдән җылысыз алып, йөрәкләргә сасы иде. Ак чәчәкләр кебек ап-ак булып, саф күңелле каласы иде. Районыбызның медицина хезмәткәрләре, ветераннар 2 елдан артык инде игелекле хезмәт күрсәтәләр. Хәрбиләргә маскировка челтәрләре үрүдә үзләреннән өлеш кертәләр. 22 елның ноябрь айыннан ДКда оештырылган сетка уру кружогына йөри башладык. Башта берничә генә кеше булсак, 23 елның башыннан ук группабыз 23 кешегә әйләнде. Шушы 23 кеше гел көндә үзләренең йөрәкләре кушуы буенча бер нинди чакырусыз килеп сетка уру өчен ленталар әзерли башладык. Без сеткаларны үрмибез, ләкин шушы сеткаларны уру өчен ленталар ясыйбыз. Шушы ленталардан сеткалар үренә. Сеткаларны уру башка оешма ветераннары эшләсә, анда безнең тагы 3 ветераныбыз катнаша. Шулай иттереп, әгәр дә исәпкә алсак, бүгенге көндә 900-дән артык сетка җибәрелгән булса, шушы сеткаларның һәр берсендә безнең ветераннарыбызның, волонтерларыбызның өлеше бар дип әйтәсем килә. Медицина хезмәткәрләре белән бергә районда хәрби операция зонасында якташларыбызга башка волонтерлар да зур ярдәм күрсәтәләр. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, штабы аша хәрбиләргә ни кирәк, шуны әзерлиләр. Районнан даими рәвештә гуманитар йөк озатыла. Аның составына көнкүреш кирәк-яраклар белән бергә техник чаралар, генераторлар, маскировка челтәрләре, окоп шәмнәре керә. Шулай ук дарулар, ризык, шәхси гигиена чаралары, үй күчтәнәчләре дә әзерләнә. Якташларыбыз тылда да, фронтта да бердәм. Каһарманнарыбызга исән-сау булып, җиңү яулап кайтуларын телибез, диләр игелекле волонтерларыбыз.